Сакмагыш районы Кашкар авылында туган һәм балалык елдарын Аблай авылында үткәргән кадерле кешебез, тормыш иптәшем, атайыбыз һәм картатайыбыз Фән Хәбибулла улы Фәйзуллиндың 60 яшьлек юбилее менән кайнар котлайбыз. Йөрәктән сыккан иң изге теләкләребезне yetkерәбез дип башланып китә киләһе хат юлдары. Безнең атайыбыз 1978 елда Өфе радиотехникумын тамамлагач, Сакмагыш районына эшкә кайта. Техник электрик булып эш башлай һәм җитәкче дәрәҗәһенә итә. 23 елдан артык Сакмагыш элемтә үҙәге җитәкчесе булып эшләй һәм әле лә дәвам итә. 1998-2001 елларда Башкорт дәүләт университетында белемен арттыра. Фән Хәбибулла улының Рәсәй Федерациясының элемтә остахы дигән мактаулы исеме лә бар. 40 елдан артык Сакмагыш элемтә үҙәгендә хезмәт итә. Атайыбыз, безнең кадерлебез, без бәхетле ердә һин барда. Фәрештәләр кунһын иңдәреңә, тыуган көнең менән котларга. Төрле сақты күргәнһеңдер, атай. Йөрәгеңдә күптер ярала. Кәңәшсебез, терәгебез булып, озак яшә безнең арала. Парлап канат кагу еңелрәк, тормыш һине яңгыз итмәһен. Тормыш шишмәләре сылтырап агып, мәңге һавы кипмәһен дип теләй якындарыгыз. Шулай ук тормыш иптәшегез Рәсилә Нурислам кызы менән бергә тормыш көтүегезгә Гыйнвар айында 36 ел тулуында билдәләй кызыгыз Лиана. Кадерле атай, әсәй, һезне матур гомер байрамыгыз менән котлайбыз. Һезгә булган рәхмәтебезне һүз менән генә әйтеп бетерлек түгел. Безнең өчен һәр сак үрнәкһез. Кешеләргә ихтирамлы булдыгыз. Кадерлеләребез, һезгә озын гомер, шатлык куаныстар, гаилә бәхете теләйбез. Һезгә язмыш бүләк иткән икән, бергә гомер итергә, хикәлтәле тормыш хукмактарын җитәкләшеп бергә үтергә. Байрамыгыз менән котлап, әсәй атай һезгә әйтәбез. Һәр сак безгә үрнәк булып, пар канаттар булып яшәгез. Иң изге теләктәрне yetkерүсе хәләл ефетегез Рәсилә, улыгыз Азат, киленегез Олеся, кызыгыз Лиана, кияүгез Булат, янсәрдәрегез Камилла, Самира, Амелия. Киләһе котлау йырыла һезнең өчен рәхим итеп тыңлагыз. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Yazmışыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти,
Язмышыбыз бүләге сине